Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы республиканың күп кенә төбәкләрендә күркәм традицияләрне, гореф-гадәтләрне искә алу, аларны кабат халыкка кайтару чаралары белән башланып китте. Аксубай районыннан безнең махсус репортаж. Урамнарны ялгыз сораганда, Берисенә төшер шуларны. Яфрак-яфрак карлар яуганда, Кери идек карлы юлларны. Бөек шагыйрь Хәсән Туфанның шигырьләрен Аксубай районының һәр укучысы диярлек белә. Шагыйрьнең туган авылы Иске Карәмәттәге музей-йортына кешеләр ашкынып килә. Татарстан төбәкләреннән генә түгел, Россиянең, дөньяның татарлар яшәгән һәр җиреннән кунаклар агыла. 2000 нче ел Хәсән Туфан елы дип игълан ителгән иде. Музей да шушы елны ачылды. Шагыйрьнең туган ягында инде биш ел Туфан укулары республика конкурсы уза. Анда теләгән һәркем катнаша ала. Хәсән Туфан уку укулары без менә инде районыбызда бишенче мәртәбә зональ конкурс итеп оештырдык. Элек инде ул электән бара иде. Без аны район күләмендә үткәрә идек. Хәзер инде менә зона зона конкурсын үткәрәбез һәм инде безнең район гына түгел балалары, Чирмешән, Норлат, Чистай районнардан да балалар, Нижнекамск районнарында бик теләп катнашалар шушы конкурста. Иң әйбәт эшләр менә рәсем номинациясендә мин сезгә күрсәтәсем килә. Менә Хәсән Туфан әсәрләре буенча менә беренче урын алган. Безнең күргәзмәбез бик күп. Менә инде иң әйбәтләрен генә сезгә күрсәтеп китәсем килә. Бу Насырова Сара, 16 яшьлек кыз менә Хәсән Туфан иҗаты буенча менә күрәсез, менә беренче планда Хәсән Туфан һәм инде аның хатыны Луиза Сәясхарова менә арткы планда күрәсез. Бик менә шундый воздушный, живописный эш килеп чыккан. Менә шушы конкурсны оештыргач, менә күпме бала, күпме менә ата-ана, аннан соң инде укытучылар, тәрбиячеләр шушы Туфан иҗаты белән якынрак танышалар, аларны башкаларга сөйлиләр. Һәм инде үзебезнең якташыбыз, шундый менә мәңге сүнмәс йолдызыбыз Туфаныбызны менә шулай итеп күтәрергә тырышабыз. Тарих документларда, шәхси әйберләрдә, фотосурәтләрдә. Хәсән Туфан тирән сәяси фикерләре өчен репрессиягә эләгә, тоткарлана, Казан төрмәсенә җибәрелә. Суд аны атарга карар чыгара. Ә беркадәр вакыттан соң хөкем карарын ун елга ирегеннән мәхрүм итүгә алыштыралар. Хәзер Туфанның үлемсез шигырьләре төрле телләрдә яңгырый. Родные просторы кружить бы По чащам, равнинам, подлесью, На музыку вас положить бы И вам подарить бы ту песню. Киң урамнар безгә тар иде лә, Нинди матур чаклар бар иде. Шул елларның юлга яуган кары Эремәгән кебек заманда. Бересенә төшер, төшер шул чакларны, Яфрак-яфрак карлар яуганда. Юл. Иске Ибрай авылы мәдәният йортында гадәти булмаган алым белән эшләнгән милли орнаментларны күрсәттеләр. Аларны теләгән һәркем ясый ала. Геометрик тергә-бүләнәләр менә болар. Элек бит инде боларны тәрәзәләргә ясыйлар иде. Аннан соң ул тукталып торды. Хәзер инде тагын тотындылар бу бүләкләр, бизәкләрне ясарга менә боларны. Бу инде безнең геометриктер дип атала. Зооморфтер инде. Менә бусы инде кошлар, тере җан терләрен ясыйбыз инде без боларны. Һәм үсемлекләр, чәчәкләр. Безнең татар орнаменты инде бизәге, бигрәк тә ләлә чәчәге бит инде. Ул безнең гербта да бар. Бөтен җирдә, Сабан туйларында, бөтен җирдә менә бу чәчәкләрне күрсәтәләр. Шуның белән без инде яшьләребез дә онытмасыннар, бу эшләрне дәвам итсеннәр диеп, яңа милли орнаментлар менә кинусуйга техникасы белән эшлибез. Такталачык авылы мәдәният йортында да бер гасырлык милли бизәкләрне үзенчәлекле формада тәкъдим иттеләр. Безнең милли күргәзмәбезнең исеме дә Татарның чигешендә күңелем бизәкләре дип атала. Хәзергесе вакытта бит инде без бу йолаларны сакларга, барларга тырышабыз. Болар бит инде безнең хәзер элеккегеләр, менә күреп торасыз үзегез дә аларның. Менә бу безнең буыннан буынга күчеп бара. 1903 нче елда Гайшә әби, урыны җомахта булсын, чиккән Аятел-Көрси бу. Менә шуның дәвамчысы итеп аның кызы чиккән, аның кызының ни кызы, минем хәзергесе кайнанам инде. Менә шулай буыннан буынга бара торган шәҗәрә формасындагы чигешләр болар. Хәзер без боларны сакларга, барларга тырышабыз. Үзебезнең хәлдән килмәсә дә, үзегез күреп торганыгызча, алар бик борынгы, бик иске, иске булса да, алар безгә бик кадерлеләр. Төрле иҗат коллективлары, башкаручылар, кул эшләре осталары Шәрбән мәдәният йортында үзләренең традицияләрен, гореф-гадәт үрнәкләрен күрсәтергә җыелды. Кече Сөнчәле авыл мәдәният йорты чуашларның йолаларын, милли киемнәрен тәкъдим итте. Гореф-гадәтләрне һәм телне инде берничә ел Уяв халык бәйрәме ярдәмендә торгызалар. Шив дулы, шив дулы, шив, шив дулы, Втули. Шәрмән авылы мәдәният йортында самовар музее эшли. Самавырның тарихы, төрләре турында мавыктыргыч итеп сөйлиләр. Бирегә килгән һәркем үзе өчен күп кенә кызыклы мәгълүмат белән китә. Алар инде менә бочка, ваза, рюмка, шар, йомырка формасында һәм инде юл самоварлары, һәм инде махсус эшләнгән, төрле бүлекләргә бүленгән самавырлар булган. Аларда инде чәй әзерләгәннәр, аш әзерләгәннәр. 64 нче елгы клубка шундый программа нигезендә 2016 нчы һәм 17 нче елларда 7 миллион артыкка капиталь ремонт башкару эшләре башкарылып чыкты. Бу ремонтның файдасы бик зур булды инде. Чыннан да авыл ямьләнеп китте. Авылның мәдәният учагы күтәрелсә, мәдәнияте булса, димәк, авыл әле яши, яшәячәк. Шуны әйтеп китәсе килә. Авыл клуб хезмәткәрләре инде алар бик молодецлар, яшьләр, актив. Бөтен халыкны да үзләренә җәлеп иттеләр. Республика Президенты программасы буенча төзелгән яңа авыл клубы бар кешегә дә ачык. Телисең икән, җырларга, биергә, халык уен коралларында уйнарга өйрәнергә була. Өлкәннәр традициясе буыннан-буынга күчеп саклана. Чуашлар, урыслар, татарлар, һәрберсе менә күреп торганыгызча, бөтен барлык бәйрәмнәрне дә бергәләшеп матур иттереп үткәрәбез. Барыбыз да дус, тату, бер гаилә булып яшибез. Бик зур рәхмәт, димәк инде, район җитәкчелегенә һәрвакыт мәдәни чараларда да нык ярдәм итеп, костюмнары һәм башкасы һәм башкасы материал яктан безне тәэмин итеп тора. Быел игълан ителгән Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы яшьтән үк һәр балага ана телен, шулай ук Татарстанның күпмилләтле халкы мәдәниятен белү өчен яңа мөмкинлекләр ача. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы.